Qadrli балалар, бүгін сіздің үшін гимназияда бірінші шығарылыш бейрәме. 4 ел элек нәнегіне ішкірсіз, бүтін сірлеріңізді сөйлей тұрған балалар бүгін енді зор болып үстігіз. 4 ел артқа қалды, бик көп бағаш топладығыз. Фәннәр бойынша ғана түгел, планетабыз, табиғатыбыз, илебез турында бик көп мауықтырғыш хабарлар, информациялар білесіз. Алға табада балалар шушы багажыгызны зурайтып, урта сыйныфта гимназияны яратып, укытучыларны хөрмәтләп, әтиянинең горурлыгы булып, тырышып, дус, тату бер гаилә булып укырга насыйп булсын. Хөрмәтле әтияниләр, рәхмәт сезгә шушындый балалар биргән өчен. Миңа һәр вакыт балалар белән дә бик серьезныйлар да үзегез. Бір-бірігізні сақлағыз, яңа дуслар табырсыз 5-нче класста, искілерінде ұнытмағыз, һәр вақыт бірден болып, шулай бір-бірігізге ярдәм итеп, бір класс болып, тағын алға табыда бұл гимназияда оқырға язсын. Хәйрле юл сезгә, балақайларым. Хәйрле көн, кадерле кунаклар, укучылар, килгән кунаклар. Иң беренче минем дә рәхмәт сүз әйтеп китәсем килә. Һәммәгезгә килгәнегез өчен, зурлап, бәйрәм карарга килгәнегез өчен. Һәммәгезгә шушындый әйбәт, шундый яхшы балалар үстергәнегез өчен бик зур рәхмәт. Минем инде күбегез белүенчә, иң беренче сыйныфым, иң беренче выпуск, иң беренче чыгарылыш сыйныфым. Һәм без өчәү торсак та монда иң волнительный дип, мөгаен минекедер. Чөнки минем беренче сыйныф, беренче чыгарылыш. Әниләргә, балаларга, барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Айгөл Әҗмәтовна әйтмешли, төрле вакыйгалар булды. Көлешкән, елашкан вакытларда булды. Алай булса да, һәрбер шушы мизгелгә рәхмәтлемен. Нәкъ шушы сыйныф миңа эләккәне өчен көндә рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сезгә, кадерле укытучыларыбыз. Рәхмәт сүзе. Без 4-нче сыйныф укучылары безгә белем, тәрбия биргән, безне һәр вакыт кайгыртып торган гимназиябез директоры Фирүзә Җәвит кызына һәм аның урынбасарларына рәхмәт әйтәбез. Сәламәтлегебезне һәрчак кайгыртып торган Шәфкать туташына, китапханәче апабызга, тәмле ашлар белән сыйлаган пешекчеләребезгә, безнең тормышыбызның кайгыртучы барлык хезмәткәрләргә зур рәхмәт. Хәерле җомга иртәләре белән сезне барчабызны да котлыйбыз. Безнең өчен, татарлар өчен, мөселманнар өчен бүгенге көн аеруча изге көн һәм шул көндә башлангыч белән саубулашу, изге теләкләр, аларны күктә Аллаһ Тәгалә ишетер дип өметләнәбез. Шуңа күрә бөтен булган теләкләр амин дигән чагына туры килсен. Чөнки чыннан да бөтен безнең коллектив, безнең балалар иң гүзәлләре, иң тырышлары һәм инде коллективка килгәндә фидакар хезмәт, бала җанлы, тормышны өйрәтүчән, тормышка зур юл күрсәтүчән коллектив гимназиядә гына тупланган дип менә ничә тапкыр, ничә ел дәлилләде. Гимназия безнең ничә ел үзенең фидакар хезмәтен
шәһәребезгә генә түгел, республикага таныткан. Һәм бу сыйныф 145 укучы менә бүгенге залларда утыра. Һәм аларның һәрберсе икешәр ата-анасы бар. Кырыенда ике яктан да әби бабайлар бар. Шуңа күрә менә шундый җәмәгатьчелек алдында без үзебезнең хезмәтебезне чын күңелдән акладык. Чөнки безнең балалар тәрбияле, итәгатьле, матурлар, йөзләренә карап торганда матурлар, күзләрендә иман, нур бар. Шуңа күрә аларга бары тик ак юллар. Алар инде сәхнә аша, театр аша, менә шундый матур җырлар аша тәрбияләнгән балалар, әлбәттә алар уңышлы булыр дип өметләнәбез. Һәм инде аларның һәр көнне аларга якты йөзләр белән каршы алып, җылы сүзләр белән аларны назлап, иркәләп, улым, кызым дип дәшүче безнең укытучы апаларыбыз. Алар бит инде иртән киләләр, үз әниләре кебек кочаклап алалар. Шунардан да рәхәт мизгелләр юк. Һәм шундый матур мизгелләр сезнең күңелдә калсын дип өметләнәм. Чөнки кая гына укысагыз да, башлангыч ул нигез сала торган чор. Менә психологларда ничә тапкыр әйттеләр, 12 яшькә кадәр әгәр дә балага нинди ырлыклар салсаң, киләчәктә менә шул ырлыклар зур үсемлекләр, чын агачлар булып үсәрләр дип психологлар әйтте. Шуңа күрә менә башлангыч, нинди көчле башлангыч булган очракта, бүгенгесе көндә киләчәгегез матур кояшлы булыр. Башка юл юк, башка чара юк. Барыбыз да менә шундый матур теләкләр белән, шундый матур мизгелләр белән яшик, оптимист булыйк. Балаларыбыз һәр вакыт шатландырып торсын. Уңышлар сезгә. Чын күңелдән котлыйм. Күңелемә үземнең шатлыгым сыймый. Алар күз яшьләре аша, дулкынлану аша чыга бара. Әмма дә ләкин горурланып, чын күңелдән утырам сезнең өчен, сезнең балалар өчен һәм үземнең укучыларым өчен. Рәхмәт барысы өчен дә. Икенче Д сыйныфның укучылар сәхнәгә рәхим итегез. Рус телеңне эшләдеңме? Әйе. Ярар. Татар телендә икәү эшләдек. Әйе. Улым, а математикадан кичә нигә син 2 алдың? Авыр сорау бирделәр, бабай. Нинди? Бүлешүне табарга кирәк иде. Әстәгъфируллам. Аны һаман тапмаганнармы ни? Мин мәктәптә укыганда да аны эзли башладылар. Һаман тапмаганнармы ни? Эй, бабай! Ярар улым. Мәктәптән кайткач, икәү тагында эзли. Ничек була? Мин белмим. Мин белмим. Кемнән генә сорамадым, берсе дә белми. Здравствуйте. Я учитель русского языка Камиль Айратович. Сказал же, урок русского языка, а не татарского. Нужно говорить здравствуйте. Запомни. Сейчас буду проверять домашние задания. Буду проверять. Так. Подхудинова. Я. Сделала домашнее задание? Да. Точно? Точно. Клянешься? Клянусь. Молодец. Садись. Сегодня мы будем проходить сложно по-ченгенски. Оказывается, реально сложно. А может сложно подчиненные? Да, сложно подчиненные. Ладно, пишите просто глаголы. Глаголы имеют падежи. Ма, падежи. А? Ма, падежи. Что?
кого? Молодцы, мы прошли падежи. Oğlum, әйт әле, директорны кайдан табарга була? Эй, опа, коридор буйлап чабасыз да, кычкырасыз да, аннары ул үзе сезнең каршыга килеп чыга. Хәзер татар теле дәресе. Иң беренче дәфтәрләрегезне ачыгыз, өй эшләрегезне тикшерәм. Регина, молодец! Өй эшеңне кем белән эшләдең? Апа, мин кичә кларга иртәрәк яттым, күрми калдым. Нияз, аңламыйм. Бер кеше ничек шул кадәр хата ясый ала? Мин аны бүрезем генә эшләмәдем. Мин бабай белән эшләдем. Хәзер, балалар, дәфтәрләргә язабыз. Фигыльләрнең зат санда төрләнеше. Рашид, син нигә язмыйсың? Баба, мин үскәч генеральный директор булам. Нигә язырга секретарь язсын? Тыңлагыз әле, балалар. Мин чабам, син чабасың, ул чаба. Кайсы вакыт була? Әйт. Бу тәнәфес. Без тагын тәнәфестә нишлибез, дуслар? Җырлыйбыз. Алтын киңәш белән авыр чакта ярдәм итәсез. Адашканда ак юл күрсәтүче, күңел күзе ул сез икәнсез. Сезгә саулык телим һәр адымда, тигез бәхет телик һәр вакыт. Мәң рәхмәтләр әйтеп чын йөрәктән, тигез Карим сезгә сөеп яратып. Хөрмәтле әтәйләребез, сез безне җил яңгыр тидермичә, сау сәламәт итеп үстердегез, тәрбияләдегез. Без сезнең каршыда гомеребез буена бурычлы. Сезгә бездән бары тик куанычлы хәбәрләр генә ирешсә иде.
Зур рәхмәт. Главное, ты же